Yok, у меня презентация yok. Миңа дос итеп кенә сөйләргә куштылар, аңлатып китерә куштылар Канадаларның бик матур проекты турында. Бер көнгә дә әйткәнем юк иде, Канадага сишу теләгем бар дип, ләкин алар турында сөйләргә туры киләчәк. Тел өйрәнү буенча тагын бик яхшы әйбер ул театр. Канада татарларының, Монреаль татарларының шундый яхшы проектлары бар. Ул театрга кагыла. Ул 9-нчы номер белән менә бу нидә бирелгән. Кызыл ягына караганда татарча була инде. Һәм аталар 9-нчы пункт була, 29-нчы бит, 29 страница. Татарча театр дип атала. Аны һәрбер регионда һәркем куя ала, чөнки моның өчен профессионаллар, специалистлар кирәкми. Татарча белә торган берничә кеше кирәк. Татарча белергә, сөйләшергә теләгән активлар кирәк. Һәм уйларга, видеога төшерергә, режиссер булырга теләгән волонтерлар кирәк. Урынны сайла әлбәттә оештыручылар. Үткәрелү вакытын шулай алар билгели. Моны Тукайның туган көне мәсәлән багышларга мөмкин, чөнки Тукай бит инде шулай ук татар театрын популярлаштыручы булган, яктылыкка нурга илтә дип язучы ул безнең Габдулла Тукай. Шуңа күрә регионнарда театрларны, мондый үзешчән театрларны бик еш куеп булмаганлыктан, апрель аен Тукай туган көнне сайласагыз бик уңышлы була. Һәм әзерлекне кимендә 2 ай алдан башларга кирәк. Менә Монреальнең ние буенча, тәҗрибәсе буенча, алар репетицияләрне уздыралар артистларның өйләрендә, димәк алар гаиләләр белән үзара аралашалар, гаилә әгъзалары кереп, бу репетиция вакытларына катнаша башлый, гаиләләр үзара дуслашалар дигәндәй, әзерлиләр татарча, русча, инглизчә афишалар, аларның татарчалары да кириллица һәм латиница, чөнки чит илдәге татарлар алар латиница белән яхшырак аңлый, үзара язышалар латиница ярдәмендә. Оештыру тәртибе дә бер дә кыен түгел. Моның өчен бары тик катнашырга теләгән артистларга табарга кирәк, үзешчәннәрне инде сәхнәдә үзен тотарга курыкмый торган кешеләрне. Шуннан соң сөйләргә кирәк пьесаны, шушы региондагы татарларның сәләтләреннән карап сөйләргә кирәк. Чөнки бик кыен телле, бик иске яки бик анда зур фәлсәфәле пьесаны сөйләп, ничектер рейтинг түбән барырга мөмкин мондый спектакльнең. Шуңа күрә шушы төбәктәге татарларның сәләтләреннән чыгып, бу текстны йомшартырга мөмкин, кайбер сүзләрне кыскартырга яки үзгәртергә. Бу шундый гаилә театры сыман килеп чыга. Бина тапкач, мәгълүматларны тараткач, спектакльне куялар һәм шуннан соң чын артистлар сымак булар банкет ясыйлар, үзара бу спектакль турында фикерләрне алышалар. Аларның бюджет бик кызыклы рәвештә җыела, чөнки аларның менә бу оешмада катнашучылар ел сайын взнос кертеп баралар үзләренең оешмаларның эшчәнлегенә. Яки шушы төрле җыелышлар вакытында, бүтән төрле мероприятиеләр вакытында сувенирлар саталар, ниндидер тәмле әйберләр саталар һәм шул фондка җыелып бара. Шул фонд җыелгач, бик яхшы бер бинаны арендага алалар, шунда матур итеп спектакль куялар. Һәм монда татарларны да чакырырга була, башка якын милләтләрне чакырырга була, башкортларны, мәсәлән, төрекләрне яки татарның тарихы, теле белән кызыксынучы башка милләтләрне. Шуңа күрә үзегезнең менә уш дәфтәрендәге тел дигән өлешкә язып куя аласыз. Билгеләп китегез, менә бу Канадаларның бик яхшы татарча театр дигән проектым. Ни өчен миңа әйе театр буенча мен тагын бер әйтәсе килгән әйберем бар. Ни өчен миңа театр темасы ошый? Чөнки безнең Мәскәүдә инде 1 ел эшләп килә Хаят дигән театр студиясе. Аның оештыручысы шулай ук бик яхшы алып баручы актер белемле һәм Мәскәүнең татар КВН лигасының директоры Динар Саляхов. Аннан да танылганрак шәхес, анда алып баручы оештыручы мөгаллим булып эшләүче режиссер Айнур Сафиуллин. Айнур Сафиуллин үзе ГИТИСны бетергән актер, постановщик, режиссер
һәм татарчада, русчада ораторлык осталыгы һәм актерлык осталыгы буенча дәресләр алып бара. Бу әлбәттә коммерцияле проект, ул түләүле. Мәсәлән, анда бер айга йөрү бәясе 12 мең. Әгәр гаилә белән йөриләр икән, ирле хатынлы 16 мең була инде. Әгәр вокал белән шөгыльләнсәгез килсә, тагын да кыйбатрак, Москваларны әйтеп тагын да куркытып бетерә алам, ләкин шуның белән тәмамлыйм. Шулай әйтәсем килә, театрны яратучылар бөтен регионда да бар. Үзен сәхнәдә сынап күрергә теләүчеләр бөтен регионда да бар. Аларны җыеп, нинди диалектта сөйләшүләренә карамастан, үзешчән театр куярга була. Аны гаилә театры итеп куярга була, балаларны катыштырырга була. Шуңа күрә үзегезнең регионыгызда нәрсәдән башларга белмәсәгез, театр шундый шәп зур, театр спектакль аркылы күп нәрсәне җиткерергә була. Мөмкин булса. Һәм шушында ерак кына түгел, безнең алда битен ачыгыз. Яшел толстовкалар. Яшел толстовкалар сезгә кирәкми, сезгә кирәк Татар Speaking Club дигән өлеш. Бу минем иң яраткан проектым. Бу проект оешканга 2 ел. Шушы көннәрдә 2 ел булды. Нидән барлыкка килде? Бер танышым, ул беләсезме, 26 биттә, 26 страница. Татар Speaking Club дип атала. Инстаграмда таба аласыз, Татар Speaking Club дип таба аласыз, ВКонтакте сәхифәсендә. Бу бер танышымның эштә татарча сөйләшә белү кирәк дип мөрәҗәгать итте дә, татар телен практикада кулланып карар өчен ниндидер урын табырга кушты. Андый урынны таба алмадык, шуңа күрә үзебез ясадык. Алдыннан 2 тапкыр җыелабыз, татарча сөйләшәбез. Булай гына сөйләшеп чәй генә утырмыйбыз, чөнки бөтенсенә риза, булай гына чәй эчеп утырырга. Без уйныйбыз өстәл уеннары. Өстәл уеннарын Казаннан алырга була. Хәрәкәт дигән бик яхшы уен бар. Хәзер аларның 8 секунд дигән уен бар. Алар татарча начар сөйләшкән кешеләр өчен дә бик уңайлы. Теге күптән онытылган сүзләрне искә төшерә торган моментлары бар. Мәсәлән, хәрәкәт ул активитига охшаган. Анда рәсем ясап аңлатырга була, хәрәкәтләр белән крокодилдар сымак аңлатырга була, һәм сүз белән аңлатырга мөмкин. Шулай ук Милли хазина дигән бар, Салават Сөрмәтовны күпләр беләдер Екатеринбургтан. Анда әлбәттә татар теле бик кирәкми. Анда татар мәдәниятен, тарихын белү кирәк, шәхесләрне таный белү кирәк. Шулай ук бик яхшы уен бар. Айдар Әхмәтшин рәсәгән Питер егетләре. Әкият уены бар, татарча имаджинариум инде ул һәм акыллы көрәш. Вот беренче бер форматы Татар Speaking Clubның ул татар өстәл уеннары. Икенче форматы татарча комикслар ясау. Сез үзегез бер кагазны аласыз да, чираттан җибәрәсез. Бер кеше башлый вакыйганы, тарихны, икенчесе дәвам итә. Нәрсәдер ясый, менә бу малай, аның исеме Азат, ул Казанда яши, ясап куя малайны. Икенчесе дәвам итә. Ул Азат бүген театрга бара, театрны ясый. Театрдан чыккач, ниндидер матур кызны очратып, мәсәлән, алар Кабан күлендә көймәдә йөзәргә булдылар. Менә шундый теманы дәвам итәләр. Ул ахырга хәтләр ул шундый абсурдка әйләнә. Ну, барыбер ул тел өйрәнү өчен, ниндидер иҗади ресурсларны казып чыгар өчен бик яхшы сул. Һәм тагын бер сулы бар. Татар Speaking Clubның бер форматы ул татарча клипларны, видеоларны карау, аларның аңлашылмаган урыннарын үзара уртаклашу, аңлашу, аңа ниндидер консультация бирү. Вот шулай тел проектларны язып куя аласыз, һәрбер төбәктә, һәрбер шәһәрдә уздырырга була мондый клубларны. Татар Speaking Club дигән уже адрес алынган, шуңа күрә сез просто ахырына үзегезнең шәһәр исемен генә куя аласыз. Бу бик җайлы, уртаклашып, тәҗрибә уртаклашып, бер-беребездән үрнәк алып эшләсәк, бу бик уңайлы әйбер булыр иде. Минем шуның белән тәмам. Татар Speaking Club'та бүген 20 кеше яңа булмаса язылучы. Караксан.